Хайырлы кеш, тур эфирда яңқар чаралышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі тіп темалар хақында. Планнан тыш уздырылған рейд. Құтқарушылар идарә ету компаниясы білгічлері білен имин болмаған ғайыллерге шықты. Түзілішні тапшыру вақыты қат-қат көшірілді, компанияның банкрот екендігі де белгілі. Үлішілер проблемасы хәл етілер ме? Фронтовик язушы турындағы истәлекләр белән шәһәрдәшләре біз ортақлаша. Біздің Муса иртіп тұрып, атқа отырып, ауылдан ауылға халық білән жүрді. Бүгін Муса Жәлил туына 110 ел. Истәлеклі күннен біздің ижат төркемедә шиктә калмады. Яңалыклар кызлары Жәлил шигырьләрен укый. Мин узаттым аны сугышка, йөрәгемнең сүнмәс кояшын. Беренче урынны алып булды. Мин бик шат. Улусыннан кичесенә кадәр чаңгы юлы 2016 узышларында 22 меңнән артык шәһәрдәшебез катнашты. Рейдқа чыктылар. Құтқарушылар идарә итү компаниясы белгечләре белән имин булмаган гаиләләрне планнан тыш тикшерә. Моны күптән түгел Казанда булган вакыйга белән дә биләргә кирәк. Башкалада 600 квадрат метр мәйданда торак йорт ут калмавында калды. Бер фатир хуҗасы эретеп ябыштыру эшләре белән шөгыльләнгәндә куркынычсызлык таләпләрен үтәмәгән. Нәтиҗәдә 100дән артык кеше әле дә вакытлыча тору урыннарында көн күрергә мәҗбүр. Мондый бәлане булдырмау максатыннан белгечләр торак йорт 2016 операция кысаларында фатирларның эчке торышы, аларның куркынычсызлык таләпләренә туры килү-килмәү тикшерде. Валентина Герасимова құтқарушылар элек тә килергә теләгән булсалар да фатирга бүген генә керә алдылар. Малосемейкада 3 гаилә яши. Монда утта, суда юк, аларны үзгәннәр. Хуҗабикә коммуналчылардан күрсәтелмәгән хезмәтләр өчен кабаттан исәп ясауны таләп итә. Шулай да фатирда телевизор эшли. Линолеум астына законсыз рәвештә үткәргеч яшерелгән. Провода-то где проложены у вас? Под всеми линолеумами опять. Это было еще до меня, я заселила. Күршеләр әйтүенчә, бу өйдә балалар юк. Аларны берничә ел элек опека бүлегеннән килеп алып киткәннәр. Мондый шартларга аларны кире кайтарырга да атлыгып торучы юк. Ата-аналар исерткеч эчемлекләр куллана. Шуңа күрә янгын чыгу куркынышы да зур. Проводим профилактические беседы. Профилактик әңгәмәләр үткәрәбез, тикшерәбез. Тәртип бозу очраклары булса, аларны бетерергә кирәклеген аңлатабыз. Барысы да үзләре өчен бит. Мондый имин булмаган гаиләләр шәһәрдә аз түгел. Ел сайын аларның һәрберсен янгын күзәтчелеге бүлеге белгечләре тикшереп тора. Тик барысының да өйләренә тикшерү белән кирип булмый. Күпләр бурычлары булу сәбәпле, яисә исерек хәлдә булганга ишеген ачмыйлар. Утны кушкан өчен, значит, без инде эшне полициягә бирәбез. Полицияларга эш кузгата да, шуннан соң административ эш кузгата. Шуннан соң бу административ эш буенча элек штраф, значит, 2000 ярым. Менә Медведев әйтүенчә, значит, яңа елдан ул әйләнәчәк уже 3 тапкыр артачак. Ул була 7000 ярым хәтлек. Алга табада янгын күзәтчелеге бүлеге һәм идарә итү компаниялары рейдлары дәвам итәчәк. Илсия Валюлина, Елена Камалова, яңалыклар. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсе яңа кадрлар белән таныштырудан башланды. Наил Магдиев рәсми рәвештә яңа һәм шул вакытта яшь җитәкчеләрен тәкъдим итте. Торак төзелеше һәм архитектура идарәсе башлыгы итеп 35 яшьлек Илмир Исахов билгеләнде. Белгечлеге буенча төзүче, моңа кадәр Транснефть оешмасында эшләгән. Иктисад үсеше һәм эшмәкәрлеккә теләктәшлек идарәсен Радмир Биләев җитәкләячәк. Ул башкарма комитетта күп еллар төрле вазифаларда эшләде. Әміне алар закон тарафыннан якланмаган. Төзелешне тапшыру вакытын кат-кат күчерүдән дә, компанияның банкротлыгыннан да. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә алдынган өлешчеләр проблемасын яңа бер хат күтәреп чыктылар. Шулда 28 оешма йортларны өлешләп төзү белән шөгыльләнә. 800-гә якын кеше алдынган өлешчеләр реестрында. Дөрес чынбарлыкта сон тагын да зуррак, чөнки бу исемлеккә керә алмаучы шәһәрдәшләребез дә бар. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Умножьте эти почти что 1000 человек на среднестатистическую российскую семью, вы получите цифру около 4000. Сүз олданған үлішілер турында бара, аларның бірсі 58-02 йорты. Ол түзіле башлауға енді 10 елдан артық. Химстрой компаниясы тарафынан олданған 300-леп шәһәрдәш бүгін дә тиешлі фатырларын алуға ирешмәді. Хәзір берді профит ұйышмасы эшли. 2 подъезд түзілді енді ұзақламы йорт янында төзекләндерүшләрен башларга шандыралар. Выполнена электрическая часть. Электр эшләре төгәлләнде, җылылык шелтәрләре урнаштырылды, баскыч мәйданчыклары һәм коридорлар ясалды. Төзекләндерү эшләре дә булачак. Кара җир алып килделәр. Бүген янгын сүндерү системасын кую эше бара. Фундамент һәм бинага экспертиза ясала. 58-02 йортын быел куллануга тапшырырга шандырсалар да, фонд тарафыннан алданган үлчеләргә күбрәк көтәргә туры киләчәк.
Бердә компания төзелешне узган ел бөтенләй туктатты. 65-нче комплекстагы 3-нче, 5, 6 һәм 10-нчы йортлардан 460 тирәсе кеше фатирсыз. Төзелешне тәмамлау өчен 800 миллион сум акча кирәк. 6503 второй и третьей очереди. 65-03 йортыннан 2-нче һәм 3-нче чираттагы фатир көтүчеләрне төзелүче башка йортларга күчерү яки фатирларны сатып алу турында сүз бара. Бүген ревизия эше алып барыла. Алданган өлешләрнең төгәл санын исәплибез. Бу эш барлык йортларда да үткәрелә. 6-нчы, 10-нчы һәм 3-нче йортның беренче чиратын төзи башлау вакыты әлегә билгесез. Түрәләр 426 өлешченең проблемасын быел хәл итәргә ышандыра, ә инде 341 киләсе елга калачак. Наил Мәхдиев өлешчеләргә дә артык көйсезләнмәскә киңәш итте. Иногда появляются определенные капризы. Без проблеманы хәл итәргә алынгач төрле ресурслыкларда еш була. Кемгәдер кирпеч төсел шамый, кемгәдер ишек, әмма моннан беркемгә дә файда юк. Алай итеп бернәрсәсез калуың да ихтимал. Фон һәм Химстройдан тыш Чаллыда Дружба 5 оешмасы тарафыннан алданучылар да бар. Барлыгы 118 кеше. Инде 25 ел буе алар зәп истәсендә 19-24 йортыннан фатир көтә. Килешү шулай итеп төзелгән, алар хәтта алданган өлешче булып та санала алмый. Наил Мәхдиев бу шәһәрдәшләр белән иртәгә очрашачак. Лесенханова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Территорияләрне җыештырмыйлар, машиналарны тиешле урынга куймыйлар, карны вакытында чыгармыйлар. Административ комиссия тарафыннан каралган эшләрнең иң күбесе нәкъ менә алар. Бүлек җитәкчесе Фәниз Османов билгеләп үткәнчә, кагыйдә бозучыларга барлыгы 21 миллион сумлык штраф салынган. Ләкин әлегә аның нибары 61%, ягъни 13 миллион сумнан артык гына түләтелгән. Бу күп кенә беркетмәләрнең ел ахырында төзелүенә бәйле дип белгәч. Наил Мәхдиев исә законсыз урнаштырылган киосклар проблемасына тукталды. Аларның күбесе халык телендә фанфориклар дип йөртелүче эчемлекләр сату белән дә шөгыльләнә, һәм җаваплы кешеләр моңа күз йома. Из там 15 или 16 обследованных 15-16 тикшерелгән киоскның барысында да законсыз сәүдә белән шөгыльләнәләр. Энергетикларга ришвәт биреп кенә утка тоташтырганнар. Моңа әлегә күзәтчелек органнарда, район башлыклары да игътибар итми. Фронтовик язучы турындагы истәлекләр белән шәһәрдәшләребез уртаклаша. Ә безнең Муса иртүк торып атка утырып, авылдан авылга халык белән җирде. Бүген Муса Җәлил туына 110 ел. Истәлекле көннән безнең иҗат төркеме читтә калмады. Яңалыклар кызлары Җәлил шигырьләрен укый. Мин узаттым аны сугышка, йөрәгемнең сүнмәс кояшын. Беренче урынны алып булдым. Мин бик шат. Улусыннан кичесенә кадәр чаңгы юлы 2016 узышларында 22 меңнән артык шәһәрдәшебез катнашты. Что, не врут? Не врут. За 3 месяца? За 3 месяца. И так сильно вырастет? Сберегательная программа «Зимняя». Ваши сбережения под выгодный процент на 3 зимних месяца. Приволжский фонд сбережений. Охранно-пожарная сигнализация и видеонаблюдение, система оповещения и пожаротушения, противопожарное оборудование. Пош-сервис, Московский проспект, 160А, 52-й комплекс. Телефон 911-611. Не знаете, что подарить? Прекрасный подарок – текстиль для дома от магазина «Альбейти». Роскошное постельное белье, изысканные скатерти, нежные полотенца. «Альбейти» – прекрасное рядом. Я много работаю на даче, но последнее время ломит поясницу. Сосед предложил желтый крем «Долгит». Теперь работаю в удовольствие. «Долгит» – немецкое качество по доступной цене. Яңалыклар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузил Мингалимов. Герой шагыйрь Муса Җәлил туына 110 ел. Республика күләмендә әлеге мөһим вакыйга башланган иске алу чаралары узды. Чаллының Муса Җәлил проспектында урнашкан герой шагыйрь һәйкәле янына язучылар, мәктәп укучылары, укытучылар, җәмәгать эшлекләре килде. Алар шагыйрьнең шигырьләрен укыды, һәйкәлгә чәчәкләр салды. Минем өчен Муса Җәлил бик оста язучы. Ул бик күп матур шигырьләр язган. Мин аларны яратып кына укыйм. Без соңгы тапкыр Муса Җәлилнең кызыл ромашкаларны ятладык һәм аның ясадык. Һәм шушы ромашкаларны Муса Җәлилнең һәйкәленә куябыз. Безнең иң зур, иң матур проспектыбыз Муса Җәлил дип атала. Безнең шәһәребезнең үзәк китапханәсе Муса Җәлил исемле йөртә. Һәм безнең шәһәребездә Муса Җәлилгә багышлап аның истәлегенә һәйкәл куелган. Оның истәлегенә менә шундый бик матур сквер бар. Һәм инде без һәр вакыт Муса Җәлилне белән шунда килеп искә алабыз.
Муса Жәлил турындагы истәлекләр белән шәһәрдәшләребез дә уртаклаша. Шоулның мактаулы гражданины Гөлсәбира Хәкимова герой шагыйрь белән якыннан таныш булган. 1941 елда Муса Жәлил Минзәләдә политукулар әзерләүче хәрби сәяси курсларда укый. Сугыш башланганда Жәлил бөтен үзенең дуслары белән полит курсы белән Минзәләгә килде. Бүтәннәр строевой подготовка белән заниматься иттеләр, ә безнең Муса иртүк торып атка утырып, авылдан авылга халык белән җирде. Безнең яшьләр җанына килде, комсомоллар белән очрашты. Без аны шул кадәр яраттык. Ул бүген күренә, иртәгә уже яңа Минзәлә кызлары турында шигырьләр сөйли. Муса Жәлилнең 110 еллык юбилеен шәһәребезнең төрле почмакларында төрлечә билгеләп үттеләр. Әйтик, Татар гимназиясендә балалар махсус кичә әзерләде. 11 Жәлилченең тормыш юлын өйрәнде. Жәлил образын комнан анимациядә гәүдәләндерүче шәһәрдәшебез дә бар. Безнең яңалыклар новости тапшыру кызлары исә читтә калмады шулай ук. Алар тагын бер кат Муса Жәлил иҗатын барлады. Барысы турында тулырак хәбәрчебез Лейсан Ханова. Тыңлагыз, Жәлилче улларым, үлемсез җир ана сүзләрен. Мулланур Вахитов исемендәге 2-нче гимназияның 3-нче сыйныф укучылары бүген үлемсез җәлилчеләр ролендә. 11 егет, 11 язмыш. Малайларның һәрберсе геройларның тормыш юлын махсус өйрәнгән. Мин Муса Жәлил, Оренбург губернасы Мустафа авылы егете, профессиональ йөзүче, мандолинада уйный беләм, шахмат уйнарга яратам. Без җәлилчеләр якты дөньяга дәшәбез. Якынсакмы дөнья, ни уйлыйсың дөнья? Балалар әле башлангыч сыйныфта гына укыса да йөзләре җитди, киемнәре дә образга кергә булышкан. Укытучылары сүзләренә караганда, геройлар турында дәреслектән өйрәнүгә караганда, мондый алым үтемлерәк тә. Балаларның һәрберсенә шушы Моабит төрмәсендә һәлак булган 11 язучының иҗатын өйрәнергә бирелде. Алар тырышып аны өйрәнделәр. Һәрберсе үзләрен шул рольдә итеп хис иттеләр. Үз күңелләре, йөрәкләре аша үткәрделәр дип уйлыйм. Алина Хәйруллина Муса Жәлил образын үзенчә тасвирлый. Шәһәрдәшебез комнан анимациялар ясау белән шөгыльләнә. Герой шагыйрьнең юбилее уңаеннан ул аның тормыш юлын һәм иҗатын да сүрәтләргә булган. Алина әйтүенчә, әлеге образга алыну зур җаваплылык өсти. Бөек Ватан сугышы еллары бай иҗат, кеше фаҗигасы, ком ярдәмендә барысын да тасвирлау мөһим. Кыз моңа ирешкәндә. Мин кичкенәдән ук мәктәптә укыганда Муса Жәлилнең шигырьләрен бик яраттым. Аның Кызыл ромашкалар шигырен мин яттан белә идем. Шуңа күрә минем Муса Жәлил иң яраткан шагыйрем. Аның турында мин комнан сүрәтләр ясыйм, аның иҗат турында бик кызыклы мәгълүматлар укыйм. Муса Жәлилнең 110 еллыгы безнең редакция эчендә сез калмады. Безнең журналистларны тамашачылар нигездә коры фактлар җиткерүче, рәсми хәбәрләр сөйләүче буларак белә. Ә бүген без дә шигърияткә чумдык. Сезгә Муса Жәлилнең 1942 елда иҗат иткән Кыз җыры шигырен тәкъдим итәбез. Мин озаттым аны сугышка, йөрәгемнең сүнмәс кояшын. Мин озаттым аны сугышка, мәхәббәтем булсын юлдашым. Авыр булды аннан аерылу. Ни әйтсәң дә күңел шул. Авыр булды миңа аерылу, рәхәт булыр кайткач күрешү. Артык аңа барлык бүлектән минем аны сөеп сагынуым. Артык миңа барлык бүлектән батырлыгы белән саулыгы. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әфғанстаннан Совет гаскәрләре чыгарылуына 27 ел тулды. Әлеге вакыйга багышланган чара Ватан ана мемориалы каршында үтте. 25 еллыкка биредә кайнар нокталарда һәлак булган солдатларның исеме уеп язылган гранит плита куелган иде. Исемлектә 71 фамилия. Митингта аларның якыннары, сугышчан хәрәкәтләрдә катнашкан солдатлар, шәһәр мэры Наил Магдиев катнашты. Һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Узган шимбәдә Сарман трактында һәм Южный агросәнәгать паркында авыл хуҗалыгы ярминкәләре узды. Анда барлыгы 14 районнан фермерлар сәүдә итте. Алар шәһәргә 86 тонна продукция алып килде. Ярминкәләр киләсе елларда да булачак. Урыннары үзгәрешсез кала. Сәүдә гадәттәгечә Сарман трактында һәм Южный агросәнәгать паркында оештырыла. Белгечләр әйтүенчә, ярминкә бәяләре кулай. Даже осенью таких цен не было. Хәтта көзендә мондый кулай бәяләр булганы юк иде. Кәбестәне 10 сумга саттылар. Тукай районы фермерлары сыер итен 260 сумнан тәкъдим итте.
Шоңғы юлы 2016 узышларында 22 меңнен артык шәһәрдәшебез катнашты. Яр буе паркында шимбә көн кечесеннән алып өлкәненә кадәр шоңгы шуарга җыелды. Иң яшь катнашучыга нибары 2 яшь, иң тәҗрибәлесенә 83. Ярышның иң мавыктыргыч мизгелләре киләсе сюжетта. Ялларны файдалы һәм күңелле үткәрү өчен менә дигән сәбәп шоңгы юлына гаилә белән килүчеләр дә бар. Кояшлы көн бәйрәмчә кәеф өстәде. Ярышта төрле яшь үзенчәлекләре буенча көч сынаштылар. 17 яшькә кадәрге кызлар арасында беренче урынны Титан спорт мәктәбе вәкиле Адилә Зиятдинова алды. Беренче урынны алып булды. Мин бик шат. Очень радует, что Шоуларның кичесеннән алып улысына кадәр шоңгы шуарга килүе бик сөендерә. Бу спорт түры белән шөгыльләнер өчен безнең шәһәрдә мөмкинлекләр бар. Алга таба да шоңгы спорты тагы да зуррак популярлашу алсын иде. Шоңгы шу усталары 3-5 чакрымлык трассаны үтсә, әлеге спорт түры белән мавыгучылар 2дән алып 3 километрга кадәр ораны үтте. Среди всех, значит, есть спец. Катнашучылар арасында иң яшь, иң тәҗрибәле шоңгы шуучылар бар. Без аларны билгеләп үтәчәкбез. Әлбәттә, физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр дә ярыштан читтә калмады. Ярышта 5 кешедән торган гаилә дә катнашты. Аларга махсус бүләк тапшырдылар. Җиңүчеләр кубок һәм медальләр белән бүләкләнде. Лучшая тройка чемпионов, диплом, медаль. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Жилдән дә җитезрәк. Шоулда картинг ярышы үтте. КамАЗ автотранспорт кубогына узышларда 100дән артык спортчы катнашты. Әлеге спорт чарасы 10 елдан артык үткәрелә һәм ел саен күп халык җыя. Узган елдан бирле узыш мәйданчыгы КамАЗ мастер командасы җаваплыгында. Биткә бәрә торган көчле җил, моторлар гүләве беренче булып теләгә. Роль артында аңлатып булмаслык хисләр кичерәсен ди узышчылар. Алар шәһәр картодромына Татарстанның төрле почмакларыннан җыелды. Узышта катнашучыларның иң кечкенәсенә нибары 7 яшь. Алар ярышка нәкъ зур көндәшләре кебек әзерләнә. Картларын тикшереп карадылар һәм руль артына утырдылар. Здесь можно ездить и потом попасть не в картинг, а в Формулу-1. Картингка яңа сулыш өрергә теләп узган ел Шоңгы картодромын КамАЗ мастер командасына тапшырдылар. Иң беренче эш итеп пилотлар узыш трассасын яңартты. Дөнья күләм танылу алган спортчылар беренче чыныгуларын нәкъ биредә алган. Хәзер яшь алмашлар тәрбиялиләр. Узышларда үзләре дә катнашты. Это, конечно же, прививает. Картинг балаларда техникага мәхәббәт тәрбияли. Киләчәктә узышчы булмасалар да, конструктор, технолог, инженер һөнәрен сайлаулары мөмкин. Ярышта җиңүчеләр мактау кәгазьләре, медаль һәм кубоклар белән бүләкләнде. Киләсе узышлар 21 февральгә планлаштырылган. Шул ук вакытта 8 мартта буласы ярышларга да әзерлек бара. Бу көнне трассага бары тик нәфис сотлар гына чыгачак. Лесенханова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Чемпионнардан усталык дәресе. Шәһәребезнең яшь боксчылары шундый мөмкинлеккә ия булды. Чаллыга Мәскәүнең бокс федерация вице-президенты Андрей Курнявка һәм Россиянең Олимпия җыелма командасы тренеры Ренат Тришев килде. Аларның дәресе теорияны да практик алымнарын да үз иченә алды. Башкала кунаклары бокска алып килгән үз юллары турында да сөйләде. Төбәкләрдә мондый очрашулар бик кирәк диде алар. Спортчылар усталык дәресеннән соң махсус әзерләнгән грушада имзаларын калдырды. Оештыручылар сүзләренә караганда, Чаллыга киләчәктә танылган боксчы Рой Джонс та килүе мөмкин. Кешеләр сугыша кан коя, киселә меңнәрчә гомерләр, төн буе улашып якында иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр, ах, ләкин бүреләр, бу кадәр үк ерткыч түгелләр. Бер-берегезгә игътибарлы һәм ихтирамлы булыгыз. Иң беренче чиратта үзегезнең кеше булуыгызны онытмагыз. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Киләсе очрашуларга кадәр.